Узган этнада балалар ижат үзәгенең актлар залында Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы советы каршындагы яшьләр парламентына дебатлар узды. Дебатлар өчен яшьләр һәм авыл темасы сайлап алынган иде. Актив яшьләр Саба районында аз түгел, тик сәясәт белән кызыксынучылар юк дәрәҗәсендә. Яшьләрнең сәяси активлыгын күтәрү төп максатыбыз булып тора ди дебатларны оештыручыларның берсе Бердәм Россия яшь гвардиясе оешмасының Саба төбәк бүлеге җитәкчесе Айнур Халиев. Бүгенге дебатларның безнең төп максаты район советы каршында эшләп килүче яшьләр парламентына шушы яшьләребезне әгъза итеп сайлау тора. Беренче, чөнки бүгенге көндә безнең әлеге чара безнең мәҗбүри чара булып тора. Чөнки һәр теркәлгән кандидат әлеге дебатларда безнең мәҗбүри рәвештә катнашырга тиеш. Һәм инде алар шушында килгәч үзләренең бүгенге көндә үзләре белән таныштырып, һәм инде үзләренең районда яшьләр арасында булган проблемаларын җиткереп, үзләренең фикерләрен һәм шушы безнең булган проблемаларны чишү юлларын безгә тәкъдим итәргә тиешләр. Һәм инде шушы дебатлар узганнан соң безнең яшьләр парламенты формалашачак декабрь ахырына. Һәм инде без шушы 2020 елдан яшьләр парламентын районда эшләтеп җибәрәчәкбез. Ягъни бүгенге безнең районыбыз советы каршында яшьләр парламентының төп максаты ул район советы депутатлары белән берлектә шушы районыбыздагы яшьләр проблемасын, яшьләр мәсьәләсен безнең район советында инде әлбәттә яклап чыгу, яшьләр инициативасын һәм инде безнең шушы әгъзаларыбыз шушы эшчәнлектә бик тә актив катнашыр дип өметләнеп калабыз. Безнең район советы карары нигезендә алар төгәл 5 ел вакыт эчендә сайланалар һәм 5 ел эчендә, ягъни 2024 елның декабрь аена без инде яңадан яшьләр советына, ягъни яшьләр парламентына без сайларга тиеш булабыз, яңадан сайлаулар үткәрергә тиеш булабыз. Дебатларда катнашу өчен төрле өлкәләрдә хезмәт куючы яшьләр килгән иде. Һәм алар яшьләр парламентына сайлана калсалар, кайсы өлкәләрдә эшләячәкләрен дә ачык күз алдына китерәләр. Үзләренең программалары бар. Дебатларда алар 3 төркемгә бүленеп фикер алыштылар. Бойлар Сабасы кызы Алина Вәлиева Казан федераль университетын төгәлләп, хәзерге вакытта Килдебәк урта мәктәбендә башлангыч сыйныфлар укыта. Дебатларда ул мәдәният темасын күтәрде. Программа әзерләргә кирәк булмады. Мәктәптән миңа тәкъдим иттеләр дигән шундый яшьләр арасында яшьләр парламенты ясала икән, шунда кандидатка үзеңне тәкъдим итәсең килмиме дип әйттеләр дә. Мин ризалыгымны белдердем һәм заявка тутырдым дагын катнашырга үземнең кандидатурамны белдердем. Мин уйлавымча күбрәк культура буенча юнәлешләрне күтәрермен дип уйлыйм, чөнки мин сәнгатьне бик яратам, үземдә сәнгать ягыннан үземне ачырга тырышам, шигырьләр язам, буш вакытымда җырларга да яратам һәм шуңа күрә үземнең эшемне дә шул сәнгать ягыннан сайладым. Балалар белән эшләү ул үзе бер сәнгать бит инде. Шуңа күрә сәнгать ягыннан дип уйлап торам. Дебатлар вакытында һәр кандидат үз планнары белән таныштырды. Авыл яшьләренең эшчәнлеге турында үз фикерен белдерде һәм әлеге мәсьәләләрне хәл итү юлларын да тәкъдим итте. Дебатларда шулай ук Бердәм Россия партиясының Саба җирле бүлекчәсенең башкарма комитеты җитәкчесе Фәрит Зарипов катнашты һәм яшьләргә зур өметләр баглауларын белдерде. 2019 елның 20 декабренә кадәр исә Сабый молодежь хэштегы буенча онлайн марафоны һәм кандидатлар өчен тавыш бирү бара.